Исәнмесез, шәршәмбе күн яңалыклары белән бүген сезне мен Роза Хабибуллин таныштырам. Иңгелек кайбер темалар турында. Шәһәр башлыгы түрәләр белән бергә төзекләндерү объектларын тикшерде. Быел бер юлы 15 мең мөселман Казан Арена стадионында ифтар ашында катнашачак. 1961 елның 9 мартында Зәй районында Восток-4 космик корабль төшә. Шул тарихи вакыйганың шаһитлары белән Рим Мәхмәтов очрашты. Бүген Наил Мәхдиев түрәләр белән бергә капиталь төзекләндерү һәм төзелеш объектларын тикшерде. Шәһәрдә гадел хөкем йорты, яңа мәктәп төзелә, белем бирү учреждениеләрендә, йортларда капиталь төзекләндерү бара. Мэр белән бергә төзүчеләрнең эшен хәбәрчебез Гүзәл Шихапов да күзәтте. Гадел хөкем итү йортын 30%-ка төзеп бетергәннәр. Моның өчен федераль бюджеттан 291 миллион сум акча бүленгән. План буенча бинаны 2018 елда гына куллануга тапшырырга тиешләр, әмма төзүчеләр эшләрне иртәрәк тәмамларга ниятли. У нас по программе срок ввода стоит 18. 18. Да, федеральный целевой программ. Да. Но по факту вы эту работу Закончим к концу года. к концу года 17 закончите. Да. Там уже пойдет оформление документов. Да. Если срок возможно будет поменять Да. к фактическому, то поменяют. Если не поменяют в программе, то по документам сдача объекта будет происходить в 2018 году. Шәһәрнең 4 мәктәбендә капиталь төзекләндерү бара. Программага 30 ел элек төзелгән мәктәпләр кертелгән. 33-нче мәктәптә иртәнге 7-дән кичке 4-кә кадәр эшлиләр. Балаларга комачауламыйбыз диләр. Олар дәрестә чакта без олар кырында бап чыша калдамыйбыз. Шум югында белеп торабыз. Коридорларда да эшләмибез, олар тәнәфескә чыкканда аларга миша итеп рабочий нейләр белән. Кайда алар юк, менә без инде эшлибез. 2дән соң классларга кереп, классларда эшлибез. 36-нчы комплекста яңа төзелеше мәктәпкә 41-нче номер бирделәр. Бу шәһәрдәге иң зур мәктәп булачак. 2 спорт залы, 2 бассейн төзеләчәк. Директорында билгеләгәннәр. Беренчедән игътибар физика, математика, химия, биология, информатика фәннәренә бирешә, чөнки хәзерге замана шушы фәннәр буенча специалистларны таләп итә. Укытучылар җыю буенча хәзер әле пока строительный эшләр бара, резюмелар ниләр кабул итәбез. Укытучылардан резюмелар да кабул итә башлаганнар. Балаларны июнь аеннан билгеләячәкләр. Мәктәп 1 сентябрьдән эшли башлаячак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яшьләр эшләре һәм мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары Александр Литвиков эшеннән китте. Ул 19 ел яшьләр сәясәтен үстерү бүлеген җитәкләде. Түрә Кәнәфиен үз теләге белән калдырды. Эшсез озак утырырга туры килмәс ахры. Берничә урынга чакыруда алган, хәзер бу вазифаны 28 яшьлек Рәсим Хафизов башкарачак. Моңа кадәр ул 25-нче мәктәптә директор иде. Соңгы вакытта республикада өлкәннәр сәламәтлегенә зур игътибар бирелә. Шундый стратегия гамәлгә ашырылганга күрә Чаллыда ветераннар госпитален төзекләндерәчәкләр. Пенсионерларны дәвалау өчен учреждениедә өстәмә 5 койка барлыкка киләчәк. Моның өчен акчаны республиканың сәламәтлекне саклау министрлыгы бүлеп бирәчәк. Госпитальдә өлкәннәр өчен төрле хезмәт күрсәтелә: психологик ярдәм, массаж, физиотерапия, логопед бүлмәләре эшли. Медицина өлкәсендә нинди үзгәрешләр бар? Әйме. Доролар өлкәсендә нинди кыенлыклар бар? Медицина өлкәсендә нинди проблемалар бар? Бүгенге көндә хәзер без бөтендә гериатрия буенча сүз алып барабыз, әмма уларны үзенең спецификасы бар дәвалау буенча. Менә шул өлкәдә нинди эшләр алып барылачак, нинди мәсьәләләр куелачак, алда тора, нинди проблемалар алда тора, шуларны чишергә нәрсә эшләргә кирәк? Без шулар буенча сөйләшергә дип бүген җыелдык менә Чаллыда. Чаллы Салым инспекциясе 14-15 апрельдә ачык ишекләр көне Бөтен Россия акциясын үткәрә. 14 апрельдә белгечләр иртәнге 8-дән кичке 8-гә, 15 апрельдә 10-нан 3-кә кадәр кабул итәләр. Салым инспекциясе хезмәткәрләре декларация кампаниясының 2017 елның 2 маена кадәр баруын искәртә. Шул вакытка декларация тапшырмаган кешеләрне салым җаваплылыгына тарту каралган. Штраф күләме ким дигәндә 1000 сум. Диния нәзарәте Казанда узачак зур ифтарга волонтерларны чакыра. Быел ул 27 майда булачак. Узган елда әлеге мәҗлестә 10 меңнән артык кешегә авыз ачтырганнар. Быел бер юлы 15 мең мөселманны ашатырга телиләр. Алдан исәпләүләр буенча ифтар мәҗлесен уздыру уртача 15 миллион сумга төшәчәк. Казан Арена стадионында уза торган республика ифтарын Россия мөселман эшмәкәрләр ассоциациясе, Татарстан мөселманнары диния нәзарәте һәм шул исемдәге стадион оештыра. Әлеге чара мөселманнарны берләштерүгә, тынычлык, игелек, шәфкатьлелек һәм юмартлылык сыйфатларын үстерүгә юнәлтелгән.
Бүгін бүтін дүния космонавтика күні бірінші тапқыр ғалемге кіші ұшқан күн. 1961 елінің 12 апрелінде Юрий Гагарин Восток космик кораблінде бір тапқыр жер тирәлейленіп шыға. Әшушы тарихи вақиғаға қадар бір ой алдан Восток 4 кораблі жібәрілі. Һәм ул біздің Татарстанға шолыдан ерақта түгіл Зей районына түші. Оның бортында кіші манекені, чернушка қошаматлы эт һәм бірнеше уақ хайван бола. Пассажирлар барысы да истән қалалар. Бұзынчаліклі вақиғаның шахитлары белән біздің хабарчыбыз Римма Әхмәтова очрашты. Восток-4 космик кораблі иске тәкмәк һәм Аксар авыллары арасындағы басуға төшә. Ул тарихи урын миннән артта якынча 7-8 чакрымда булырга тиеш. Аксар халкы ул урынны тәкмәк басуы Куян атауы дип йөртә. Авылдан якынча 6-7 чакрымда. Бу хәл 61 елның 9 мартында якынча кичке сәгать 5ләрдә була. Буранлы салкын көн иде диләр. Киштен біздің ауыл үстінде нәрседер шортлады бәк зор, нық. Аны бір кішіде нәрсе, біреу айта 2 самолет бәрелішкендей, бірсе айта соғыш башланған екен, шундай паника саман нәрсе болды мұнда. Кештен Урманчы Нуриддин ага авылдашларына спутник төшүен әйтә, парашют кисәгедә алып кайта әле уланнан. Икенче көнне иртән 3 яшүсмер малай чаңгы белән шул урынга баралар. Зур шар күрдек дип сөйли Наилабый. Нидер эшли аның içinde 3 кеше автомат белән тора, кырыенда вертолет ие. Аннары кичке вертолетлар килеп, тегенең корпусын күтәреп, монда аэродром бар, аэродромга алып китте. Ичендә шортлый торган әйберен шунда урманда шортлаттылар. Космик корабль төшүнең ал тарихы булай. 61 ел башында галимнәр 3 аппарат ясыйлар. Әгәр дә шуларның икесе этләр белән исән-сау төшсә, өченчесендә галәмгә кеше ишарга тиеш. Әнә шул аппаратның беренчесе Чернушка эте белән Зәй җиренә төшә дә инде. Дөрес план буенча аны Самарада көткән булалар. Аксар халкы бу вакыйганы трофей парашютны еш искә ала. Мен кияүгә чыккан чагында шаршаулар белән бара идек бит. Шуны бау итеп шаршау бауына күп еллар аннарыннан бау ясадылар, пишен ташладылар. Авыл кешеләре ул урыннан соңрак та әйберләр табалар. Бу люк, манометр, тимерчибек һәм башкалар. Зәйлеләр космик корабльнең үзләренә төшү белән горурланып яшиләр. Шәһәрнең нәкъ үзәгендә космонавткә Чернушкага һәйкәл куелган. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Депутатлар космонавтика күнендә ял итәргә тәкъдим итә. Космонавтика көне милли бәйрәм, безнең интеллектның җиңү символы булырга тиеш дип белдергән Дәүләт Думасының физкультура, спорт, туризм һәм яшьләр эшләре буенча комитет башлыгы Михаил Дегтярев. Бу көнне яшьләргә космик җиңүләр турында фильмнарны бушлай күрсәтү, космоска багышланган күргәзмәләргә түләүсез кертү тәкъдим ителгән. Мин дә сезне космонавтика көне белән котлап сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр.